Алы санлы туган көннәрен кичерүче милләттәшләребез турында ишеткәч, алар өчен шатланып куям һәм күңелдә горурлык хисе уяна. Бүген дә шундый очрак. Бер гасырга 7 ел гына тулмаган күркәм туган көн бәйрәмен 5 март көнне ак яулыклы якташыбыз Азизова Тәүхидә Искәндәр кызы каршылый. Аңа 93 яшь тула. Шушы күркәм гомер мәленә ул 5 бала анасы, 11 онык әбисе һәм 17 оныкчага дәү әни булып та өлгергән. Аңа бар җылы теләкләрен бергә үреп, бөтен балалары, уллары, киленнәре, кызлары, кияүләре, оныклары, оныкчалары хат язганнар. Газиз кешебез 1928 елны Масиевка авылында Искәндәр бабабыз һәм Мәргүп Җәмәл әбиебезнең күп балалы гаиләсендә дөньяга 3нче бала булып аваз сала. Аның бала чагы бик авыр вакытка туры килә. Ачлык, юклык булган. Яшьлеккә матур хыяллар баглап яшәгәндә кинәт авыр балачакны дәһшәтле бөек ватан сугыш еллары үзә. Әтисе Искәндәр бабайны Финляндия сугышына алалар. Бабайыбыз сугыштан кулын өздереп кайта. Әниебезгә, әбекәебезгә бөтен авырлыклар туры килә. Зур апасын окоплар казырга алып китәләр. Күп вакытта үтми безнең әниебезне, әбекәебезне Ульяновск шәһәренә Соляный портка эшкә алалар. Сөлек сыман үзе дә нишкә билле кыз бала дип тормыйлар. Алардан тонналап тоз бушаттыралар. Шушы авырлыкларны җиңеп чыгып, алар 1953 елны авыл егете, әтиебез, бабабыз Мөнир Али улы белән гаилә коралар. Әтиебез гомер буе шофер булып эшләгән. Бәхетле гаиләдә бер артлы 6 бала туа. Фәрид, Шәфкать, Рафат, Галия, Гаяз һәм Суфия аларның олы байлыклары була. Һәрбер балаларына бик яхшы тәрбия биргәннәр. Алар барысы да үз гаиләләре белән яшиләр. Бәхетсезгә каршы әтиебез, бабабыз һәм уллары Фәрид абыебыз вафат булдылар. Әниебез бөтен кайгы хәсрәткә сабырлык кылды. Аллага шөкер, бүгенге көнгә сау исән сеңелебез карамагында яши. Әниебез, әбекәебез 93 яшен тутырса да ул намазларын, дугаларын укып, барча балаларына, оныкларына, оныкчаларына саулык, исәнлек теләп утыра. Ходай Тәгаләгә бик зур рәхмәт. Әниебезгә бәхетле картлык биргәне өчен. Бүген аның куанычлары 11 оныгы, 15 оныкчасы бар. Алар төрле шәһәрләрдә яшиләр, гаиләләре, балалары белән. Әбекәйләрен бер кайчан онытмыйлар. Тәмле күчтәнәчләр, бүләкләр белән килеп еш кына телефон ашада хәлен белешеп торалар. 2 оныгы Илгиз, Илдар гаиләләре белән Ульяновск шәһәрендә. Роберт Радик, Лилия Саратов шәһәрендә. Юлия Тольяттида, Розалия Рязаньда, Гөлнара Самарда, Василь Оренбургта, Гүзәл Челябинскта, Родион Саратов өлкәсендә, барчасы да үз гаиләләре һәм балалары белән яшәп киләләр. Әнкәй, кытлау хатыбызның башында сиңа бу дөньяда иң олы зат, гомер бүләк иткәнең өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Без бәхетле балачак күрдек. Үз башыбыз тулы, табыныбыздан ризык өзелмәде. Ни сораганнарыбызны, ни теләгәннәребезне әткәй белән үтәргә тырыштыгыз. Барыбыз да үз урыныбызны бу тормышта сезнең ярдәмегез белән таба алдык. Бу бәйрәмне үзеңнеке генә дип торма. Бу бәйрәм безнеке дә. Син бар чакта туган өебезнең уты сүнмәс, авылга кайтырга мөмкинлегебез булыр. Бу озак шулай булсын иде. Тәгәри күземнән яшьләр, кайгылардан түгел ул. Әнкәемнең туган көне, яшьләрем сәбәбе шул. Өйрәттең дә бар нәрсәгә, бирдең киңәшең һәрчак. Искә төшә әнкәй назы, гөрләп үскән балачак. Күзләреңдә синең яшьләр һаман. Бу шатлык яшьләре түгелме? Әйдә инде шатлыкка күмиек бүгенге бәйрәмең көнеңне. Синдәй гүзәл әниләр бик сирәк туалардыр безнең дөньяга. Өләшәсең бар йөрәк җылыңны, бала, онык, һәрбер оныкчаңа. Югалтулар кичерүе сындырмасын, шатлыклар җитәрлек булсыннар. Бүген шаугыр килеп өебезгә бар туган, дусларың тулсыннар. Рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр. Син лайык иң матур сүзләргә. 1000 яшә әнкәем, бары шатлык белән. Өләшеп тик бәхет безләргә. Хөрмәтле Тәүхидә Искәндәровна, балаларыгыз юллаган матур теләкләрне сезгә шәшми түкми җиткердек. Җырны да сәлам итеп юллыйбыз.
ул сезгә ошар дип өметләнеп калабыз. Кайттык әни, бик сагынып синең яныңа, рәхмәтләренең шиге булмас төсле, баш иябез синең карашыңда, баш иябез синең каршыңда, гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хатирәләр ошыла, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа, гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хатирәләр ошыла, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Аккош юлы кебек ак булды, язма шашасын, күпме таты саңада изге булды, ул пак булды, изге булды, ул пак булды, гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хатирәләр ошыла, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Ак күңелең, ак яулыгың төсле, туган йортка хамын нурсысын, намазлыгың әнкәй җәннәтләргә, изге юллар булып сузылсын, изге юллар булып сузылсын, гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хатирәләр ошыла, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа, гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хатирәләр ошыла, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа.